Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Он 8-нче бүлек. Урманнан жаны талчыгып кайтып кергән Хәлимне өйдә яңа хәбәр көтә иде. Ак бабай белән Мәдинә карчык никах белән яшәргә булганнар. Иртәгә җомга намазыннан соң никах ашына җыялар икән. Хәлимнең җаны үзләрдәй булып, тагын бер мәртәбә тартылып шәнчеп куйды. Бүгенге сәер хәлләр булай да аның күңелен үз урыныннан кузгаткан чак иде. Ә хәзер әнә Мәдинә карчык улы Корбанның янында гына җан очырып ятуын белмичә туй мәшәкатьләре белән йөри имеш. Дөнья гыйбрәтеме бу, язмыш шаяруымы, бәхетнең шаркылдап көлүеме? Шулайдыр. Бәхетнең көлүедер, ә бәхет шул ук язмыш бит инде. Аның үз ияләреннән күз яше аша көлүедер. Башта кермәскә уйласа да, Хәлим ике өлкән кешенең сүзен аяк астына салмаска булды. Корбанның үлемен Мәдинә карчыкка барыбер әйтмәячәк ул. Аның аяз көненә булып җибәрмәячәк. Вакыт җиткәч бер әйтер әле, әйтергә кирәк. Карт ананың йөрәге тынычлансын өчен, күңеле үз урынына кайтсын өчен кирәк бу. Хәлим моны гына аңларлык хәлдә әле. Никах ашына күрше тирәгенә җыелган иде. Хәлимнәр бөтен гаиләләре белән керделәр. Гаилә исәбендә Тәкыя карчык белән Нәкыя карчык та бар. Аларны Мәдинә килен үзе алып керергә кушкан. Бөтен шартын китереп йоласын башкардылар. Түбән очтан чакырып китерелгән Вафа хәзрәт матур итеп сорашты, дуга кылды, теләк теләде. Яшьләр җавап бирделәр, кушылып дуга кылдылар. Хәлимнең көләсе килә башлады. Нәфисәнең җитди йөзенә карап тагын да ныграк көләсе килә. Ярамый. Уен әлбәттә. Әмма җитди уен, изге илаһи уен. Кеше үзенең язмышын, яшәешен аерым шартларга, кысыларга яраштырып куя. Икенче берәү каршында шулай ук Ходай каршында да олы җаваплылык бурыч ала. Яшәсен яшәгән ике өлкән кешенең картлык көннәрендә бер-берсенә таяныч булырга теләүләре сөендерә. Яшьтәмени хикмәт? Хикмәт күңелдә, йөрәктә. Никах ашы тамамлангач, яшьләрдән сүз әйттерделәр. Кампәрледә шундый гадәт бар. Туй тамамлангач, яшьләр икесе генә калыр алдыннан күңелләрендә булган ихлас хисләрен белдерәләр. Хак сүзләрен әйтәләр. Иң тәүдә Ак бабай торып басты. Җинак кына итеп калдырылган сакал-мыектан, сәйлән белән чигелгән яшел түбәтәйдән утыручы бу мөлаем карт яшьрәкләрне дә каратырлык әле. Бөтен җире актан булган бу кешегә карасаң, шунда ук күңеле дә, җаны да актырмының дип уйлап куясың. Акыллылык, изгелек һәм шәфкатьлелек бөркеп тора ул тирә-якка. Юк, Хәлим өчен Ак бабай дуга иясе, мулла яисә күрше карты гына түгел, ул олырак, мөһимрәк, әһәмиятлерәк зат. Ак бабай. Шуның белән әйтелгән дә беткән. Өлкән бабай дип тә йөртәләр аны кайберәүләр. Бу исемдә бик килешә аңа. Ә бит өлкән сүзе без хәзер аңлаганча гади сүз генә түгел. Бик борынгы заманнарда төрки бабалар өчен ул иң хөрмәтле көчләрнең берсен, кешеләргә җан өләшә торган өлгән тәңрене, яисә өлкән бабаны белдергән. Ак бабай да шул борынгы илаһи затлардан һич ким түгел. Йөзе нурлы, сүзе мәгънәле, иманлы. Менә ул сүзен әлхәм белән башлап, ахырдан күршеләренә, җыелган кешеләргә, аннары Мәдинә әбигә рәхмәт әйтте, матур теләкләр теләде. Пәйгамбәребез хәдисләрен ишеттереп, тагын бер мәртәбә дуга кылды да, уйчан гына тынып калды. Мәдинә карчык сүзен уратыбрак башлады. Иң элек яшьлегенә барып килде. Корбанның югалу вакытына җиткәч, яшь сыгып алды. Аннары көлә-көлә бүгенге көннәргә кайтты. Тик Хәлим генә 4 яшендә югалган Корбан язмышыннан бүгенгегә кайтып җитә алмый интекте. Кайтса, анысында да шул Корбан булыр иде. Әле кичәгенә үз куллары белән күмеп кайтты бит ул бу сабыйны. Хәлимнең күзенә яшь бәреп чыкты. Аның күңеле әрнеде, җаны җафаланды, йөрәге җилкенде. Ул беренче мәртәбә шаклар катып карап торды. Бу иманлы, дугалы өстәл артында Корбанның кемнәре генә юк. Газиз анасы, угиятисе, ягъни Ак бабай. Корбанны 4 яшендә урлап киткән албасты карчыклар, Корбан белән урман аланында яшәгән Нәфисә,
һәм мәхлук җанын кара җир куенына керткән Хәлим. Бу хакта Мәдинә карчык үзе белсә нишләр иде икән? Акылдан язар иде. Юктыр, акылдан язарга өлгермәс иде. Шундук йөрәге ярылыр иде, бәгъре таш булып катар иде. Җаны җыландай шуышып чыгып качар иде, билләһи. Мәдинә карчык мәҗлесне җыр белән төгәлләде. Никах мәҗлесенә җыр килешәдерме, юкмы, ул хакта сүз кузгатучы булмады, әмма дә ләкин җидегән шишмә мәгънәсе белән дә, көе белән дә, тәэсире белән дә моңлы дугалардан һич ким түгел. Бигрәк тә хатын-кызлар, бигрәк тә яшен яшәгән өлкән апалар җырласа, гаҗәеп моңлы ишетелә икән бу җыр. Күңелдәге иң авыр хисләрне дә урыныннан кузгата, канат бирә. Күккә, хыялга, яшәүгә дәртләндерә ул. Сагыш белән өмет бергә укмашып яши торган җыр. Мәңгелек җыр, милли җыр. Җидегән шишмәләрдә җиде улак. Шелтер-шелтер ага көмеш су. Көмеш сулар ага, кышлар сайрый, шул чакларда бигрәк яман су. Җыр тәмамланып, Мәдинә карчык үз урынына утыргач та мәҗлес бер мәл тын торды. Аннары бердәм кузгалышып, рәхмәтләр әйтә-әйтә, теләкләр тели-тели тиз генә таралып та беттеләр. Хәлим белән генә Нәфисәгә калырга кушты. Яшьлек хәйләгә кулай шул. Менә алар саубуллаша чыгып киткән булдылар да, шундук кире керделәр. Хәлим бу кыланышларын аңлатырга ашыкты. Ак бабай, агаби, театр уйнавыбызга һич аптырамагыз. Сезнең белән генә сөйләшәсе сүз бар иде. Мөмкиндер бит? Мөмкин булмыйча, бик мөмкин, балам. Сөйләгез сүзегезне. Килен карчык шәй дә куеп җибәрә хәзер. Юк, шәйләп тормыйбыз. Ике сүз генә әйтәбез дә китәбез. Каян мондый ут йоту? Бер сөйләшә башлагач, ике сүз белән генә сөйләшмиләр инде. Җа, тыңлыйбыз, Хәлим балам, сөйлә сүзеңне. Ак бабайга 100-100 торган Хәлим кырт борылып Мәдинә карчыкка эндәште. Мин бит Корбанны күрдем, Мәдинә әби. Өй эчендә сәер тынлык урнашты. Бу урында кайсыдыр язучы авыр тынлык дип куяр иде. Юк, авыр тынлык түгел, сәер тынлык. Хәтта серле тынлык иде бу. Телләр түгел, күзләр, карашлар, хәтта күңелләр, җаннар сөйләшә торган тынлык. Бу юлыда Хәлим күңелендәге дулкыннар Мәдинә карчыкка исән-имин барып ирештеләр. Аннары гына Ак бабайның күңел катына килеп егылдылар. Эй, Аллам, кайда күрдең, кайчан күрдең, Хәлим балам? Кичә күрдем. Менә шулай. Сезнең белән сөйләшкән кебек сөйләшеп тордык. Авылына, менә синең янга кайткан иде ул. Мәдинә әби, телендә гел син идең. Бик бетәшкән идеме? Ана сагышы саргайта бит ул кешене. Яшермим, бик бетәшкән иде, бик авыру иде. Нәрсә диде соң ул? Кайда соң ул хәзер? Әйт инде, Хәлимкәем. Ник дәшмисең? Ник тилмертәсең бу хәтле? Нәрсә дисен? Сине сорашты Мәдинә әби. Гомер үтте, әнкәйне карый алмадым диде. Менә шушы акчаны бирде. Минем төсем итеп берәр нәрсә алсын диде. Хәлим кесәсеннән күзне камаштырып торган алтын тәңкә чыгарды. Аны сак кына Мәдинәттәйнең учына салды. Аннары дога кылып битен сыпырып куйды. Акча? Менә әтисе улыбыз акча җибәргән. Туйыбыз белән котлап тор инде. Шундый улыбыз бар бит безнең, корбаныбыз бар. Акылга ялгыша язып алган Мәдинә карчык Ак бабай белән Хәлим арасында бетерелде. Ләкин бераздан нидер исенә төшеп, Хәлимнең беләгенә ябышты. Туктале, балам. Нигә син аның турында үлгән кеше хакында сөйләшкән кебек сөйләшәсең әле? Үлде ул Мәдинәттәй. Минем кулда үлде. Үзем күзен йомдырдым. Үзем ясын чыктым, үзем күмдем. Үзем дип Митридәдәй булышты. Вафат шул инде синең улың, Мәдинә әби. Туган нигезенә кайтып җиткәч, җан тәслим кылды. Ни сөйлисең син, Хәлим балам, шаяртам дигәч тә, кайтып җиткәч күрешмиләр димени? Үлмәгәндер ул? Син ялгышасыңдыр, Хәлимкәем. Үлде ул, вафат булды. Хак дөресе шул, әбекәй. Хәлим аңлый башлады. Ничек кенә ышандырырга тырышса да, ана күңеле үз баласының үлеменә ышанмаячак.
Ярты-йорты дөреслек, шәләй-вәләй чынлык белән генә котылып булмаячагын да аңлады Хәлим. Ләкин бу ачык хакыйкатьне ачып та бетерәсе килми иде аның. Нишләргә? Тагын ни дияргә? Ничек юатырга карт ананы? Бу юлы аны Нәфисә коткарып калды. Хәлим әйткәннәрдән үзе дә шашар дәрәҗәгә җиткән хатын аңлапмы, аңламыйчамы сүзне бөтенләй башка юнәлешкә борып җибәрде. Эй, балалар кебек ышанып, олы башыбыз белән сораштырып торган булабыз. Төшен сөйли бит ул Мәдинә әби. Төшендә күргән ул синең корбаныңны. Шулай бит, Хәлим? Ничек кенә кыен уңайсыз булмасын, хәлнең булай үзгәреп китүенә Хәлим сөенде. Ниһаять сынаулар, сораулар бетәчәк. Ничек кенә күрсә дә ярамыймы ни? Әй шул, төшемдә күрдем мин аны. Шулаймы ни? Ышандырып сөйләп торган була бит әле, хәерсез. Хәлим балам, бүтән алай эшләмә, яме? Алай эшләмәм, Мәдинә әби, сүз бирәм. Ак ант, кара ант. Кайтканда сөйләшмичә кайттылар. Икесендә нидер борчы иде. Үй тупсасын атлап керүгә, Нәфисә Хәлимнән сорап куйды. Хәлим, әтеге акчаны каян алдың? Төштәге кеше акча бирә аламы ни? Аладыр инде, үзең әйттең бит. Төш дидең. Һич аңламыйм. Төш булмаса нәрсә соң алайса, Хәлим? Өн, Нәфисә, өн. Мин аны чынлап та өндә күрдем. Ышанмасаң Митри дәдәйдән сора. Ул теге җәһәннәм тишегеннән бер үзе кайткан. Кайтуын кайткан, әмма бик зәгыйфләнеп бетеп кайткан. Үлеп ятканда барып таптык без аны. Авылга керә алмыйча үлде мәрхүм. И Хәлимкәем, күрәселәребез бар икән әле безнең. Нигә алай дисең, Нәфисә? Ул алтын тәңкә Мәдинәттәйгә дә тыңгылык бирмәячәк бит. Дөресен сөйләргә туры килмәгәе дим. Туры килсә, дөресен дә сөйләрбез, хатын-каем, борчылма. Корбан каршында минем бер гөнаһым да юк, синең дә гөнаһың юк. Әйдә, керик инде. Өйдә дә югалтканнардыр. Югалу бик тизлә ул. Табылу авыр, әйеме, Хәлим? Шулай, Нәфисә. Табылу бик авыр. 19-нчы бүлек. Түбән очтагы яңа өйгә күченер вакыт җитте. Спас яңгырларына кадәр аяк киенмәсәң, бу эш кышка, язга калуы да бар. Суыкларга чаклы яңа мичне өйгә күнектерергә, җылыга ияләштерергә кирәк. Зурдан кубып сөйләп торган сүземнең сәбәбе әнә шунда. Тәкыя карчык белән Нәкыя карчыкны нәсел нигезләренә кайтаруда бөтен авыл катнашты. Соңгы вакытта бигрәк тә янгыннан соң авыл кешеләре бу карчыкларга мәрхәмәт күрсәтә башладылар. Хәтта кайбер кыюраклары санияләргә эшкертергә, юратырга, имләтергә дә кирип чыккалый. Халыкта ут күрше дигән сүз бар. Йортның һәр ике ягыннан 40 йортны санасаң, шулар ут күрше була да инде. Ягъни бу кешеләрдән ут, тоз кебек тормыш кирәк-яраклары, бүтән мөһим әйберләр бушка алына, аларга да бушка бирелә. Шатлыкны да, кайгыны да ут күршеләр бергә кичерәләр. Ут күршеләр бер-берсенә Тәңре хакы дигән икенче бер иманлы сүз белән дә бәйләнгәннәр. Ягъни алар арасындагы алыш-бирешне Ходай Тәгалә үзе хаклый, җайлый, үзе килештерә, үзе кайтара, үзе түли. Ике капка төбенә халык җыелды. Һәр кем булдыра алганча ярдәм итмәкче, кем кечкенә мендәр кыстырып килгән, чиләк, иләк китерүчеләр дә бар, он ярма бирүчеләр дә бөтәс күп, берничә кеше тавык күтәргән. Тәкыя карчык белән Нәкыя карчыкны Хәлимнәр капка төбеннән 3 ат арбасына төяп узаттылар. Түбән очтагы йорт каршында җыелып торган халыктан тагын 3 арбалык әйбер җыелды. Шуртан Садрыйга чаклы 2 пар киез ите күтәреп килгән. Үзе баса ул аларны. Кулларын алтын диләр, тик менә бераз дуамаллыгы гына бар. Бүген ул юаш, басынкы. Ни? Ачыланмагыз инде миңа. Теге чак өчен. Шайтан кыткысы булган ул, аракы галәмәте. Хәзер бөтенләй эчмим. Ташладым. Менә монысы миннән, кышын аякларыгыз ишемәс. Яңа үй ишеген Митри дәдәй ачып кертте. Шулай тиеш. Яңа йортны хуҗаларга оста тапшыра. Мич ягылган, түрдә аппак чыршы такталардан эшләнгән сабантуй мәйданы кебек киң өстәл тора. Урамдагы халык уйнап, шаярып, арбалардагы әйберләрне өйгә ташый башлады. Хәлим белән Нәфисә нәрсәне кая куярга икәнен өйрәтеп торды. Сония белән Тәскирә
табын әзерләргә кереште. Тәкыя карчык белән Нәкыя карчык исә бу галәмәткә тәмам аптырап, хәтта каушап бер читтә генә утырдылар. Аларга игътибар итүче дә юк кебек, һәркемнең үз эше, үз йоласы. Кем мәче кертә, кем тәрәзә төбенә гөл урнаштыра, кем кара сихырдан почмакларны, матчаларны имли, эшкерә, кем баз нигезенә туфрак сибеп үй иясен чакыра. Шул вакыт урамдагы арбалы атларны өркетеп, капка төбенә арты ябык, кеше тияп йөртә торган кара машина килеп туктады. Аннан 2 кеше төште. Берсе озын кара плащтан, кара эшләпәдән, икенчесе фуражкадан, милиция киеменнән. Әле генә шаугыр килеп әйбер бушатучы халык шым булды. Һәркем баскан урынында катып калды. Кемнәр булар? Нәрсә булыр бу? Эшләпә кигәне авыл советы рәисен алырга кеше йөгертте. Аның чакыруы буенча килдек димәкче булды ахры. Өйдә дә күреп калганнар икән, дәррәү йөгерешеп чыктылар. Барысында арты ябылы машина куркыткан. Мондый машинада гадәттә исерекләрне яисә кулга алынган арестантларны ташыйлар. Кайда монда исерек? Кайда монда арестант? Кем кирәк сезгә? Хәлимнең тавышы кырыррак чыкты, әмма соравы дөрес иде. Эшләпә кигән бәндә түш кесәсеннән куен кенәгәсен чыгарып, аны озак кына актарганнан соң Хәлимгә игътибар да итмәгән булып җыелган халыкка эндәште. Нәкыя белән Тәкыя карчыклар кайсыгыз? Албастылар. Кайсыгыз? Соңгы сүз бик үк таныш түгел иде булса кирәк. Ул аны кәгазьдән укып әйтте. Аһа, менә нидә икән хикмәт. Менә кемнәр кирәк аларга? Аңлашыла. Авыл советы рәисе жалу җибәрәм дип янаган иде, сүзендә торган икән хәерсез. Һәркем шулай уйлады. Әмма кампәрле халкын тиз генә алам димә. Куркак җаннар, вак җаннар яшәми монда. Бу юлы да районнан килеп төшкән рәсми кешеләрдән куркып калмады ул. Юк. Тәкыя карчык белән Нәкыя карчыкка булган мәхәббәтләре көчле булганнан гына түгел. Кешеләр арасында бу сихерчеләрне өнәп бетермәгәннәр һаман бар әле. Эш бит карчыкларда гына түгел. Рәсми әхилләрнең кампәрле дөньясына тыкшынуы ошап бетми кешеләргә. Әнә бит 5-6 ир күкрәкләрен киереп капка төбенә килеп тә басты. Сүзне тагын Хәлим башлады. Нигә кирәк алар сезгә? Син үзең кем буласың? Хәлим диләр мине. Ишеткәнең бармы? Хәлим. Ишеткән бар. Югалып йөрергә яратасың син. Бу хакта сүз булачак әле. Тик бүген безне сихерчеләр кызыксындыра. Кайдалар? Без аларны алып китәргә тиеш. Шулаймыни? Әгәр бармасалар, көчләп алып китәчәкбез. Көчләп алып китәргә нинди гаепләре бар соң аларның? Монысы инде сезнең эш түгел, органнар эше. Кысылмагыз. Берәр җирегез кысылып калуы бар. Әйтәсезме юкмы? Кайда алар? Албастылар. Әйтмибез дә, бирмибез дә. Барыгыз килгән җирегезгә кайтып китегез. Алар бер нинди дә албасты түгел, безнең кебек үк җир кешеләре. Элек шушы нигездә яшәгәннәр. Бүген шул нигезләренә кайттылар. Начармы бу? Кайчандыр аларны куып җибәргән өчен бөтен авылны кулга алып, төрмәләргә ябып бетерегез. Әмма бу карчыкларга тимәгез. Без аларны бөтен авылдан җибәрмәячәкбез. Алар үз өйләрендә, үз нигезләрендә. Алар безнеке. Капка төбендә тавыш гауга купты. Тыны булып йөгереп килеп җиткән авыл советы рәисе дә тынычландыра алмады кешеләрне. Аны куып кына җибәрделәр. Жалу язган кешене яратмыйлар бу авылда. Киләсе сайлауларда ул сайланмаячак. Бу хакта бер тек шик тә булырга мөмкин түгел. Районнан килгән вәкилләр дә төшенеп алдылар. Берни барып чыкмаячак. Алар бүген албасты карчыкларны алып китү генә түгел, күрә дә алмаячаклар. Шуңа күрә сүз узайтып, вакыт сузып тормадылар. Тиз-тиз генә җыендылар да машиналарыннан зәңгәр төтен пышкытып китеп тә бардылар. Яңа йортта бәйрәм дәвам итте. Әмма өй туеның яме беткән иде инде. Район кешеләренең кайчанда булса кабат киләчәге, карчыкларга тыныч яшәргә ирек бирмәячәге көн кебек ачык иде. 20-нче бүлек. Аларны бер атнадан соң яңгырлы төндә алып киттеләр. Карчыкларның юкка чыгуын баштарак беркем белмәде. Булай да урамга сирәк чыга торган бу сәер җаннар яңгырлар башлангач бөтенләй күренмәс булдылар.
Шулай да кемдер төнлә килеп туктаган машинаны шәйләп калган. Кемдер ишек алдындагы кош-кортларның җимезләп тирә-юньгә таралуын искәргән. Төнлә тәрәзәләренә ут та алмыйлар икән. Сөт керткән күрше малаенда бикле ишек кире барып чыгарган. Тагын урманнарына кирип киткәннәрдер, диючеләр булды. Сихерчеләр бит алар, кеше күзенә күренмичә дә яши алалар. Берәр зәхмәт кылып яталардыр әле, дигәннәр дә табылды. Шулай да күпләр моның райондагы органнар тарафыннан эшләнгән кара эш булуын сизенәләр иде. Кычкырып сөйләп йөрмәсәләр дә, бу хактагы уй-фаразлар күпләрнең күңелен борчуга салды. Ләкин булар әле баласы гына булган икән. Карчыклар югалганның 3нче көнендә ачы таң белән Кампәрлегә бер юлы 3 милиция машинасы килеп керде. Алар пычрак йыра-йыра кирип, авыл советы бинасы каршында туктап калдылар. Унлап кеше төште. Араларында мылтык тотканнары да бар, аңлау кыен түгел иде. Булар карчыкларны эзләп йөриләр. Авыл кешеләрен берәм-берәм чакырып сорау ала башладылар. 2-3 кеше кирип чыкканнан соң мәсьәлә ачыкланды. Теге карчыклар үзләрен өйләреннән алып чыгып киткән төндә районга кайтканда урман юлында качып киткәннәр. Конвойларның зихеннәрен бутап калдырганнар. Алар бер тәүлектән соң гына милиция бүлегенә кайтып кергәннәр. Нәрсә булганын, кайда йөргәннәрен әйтә дә алмыйлар ди. Хәлимгә дә чират җитте. Исемең ничек? Фамилияң? Ничә яшь? Нинди эштә эшлисең? Хөкем ителмәгәнме? Коралың бармы? Былтыр кайда югалып йөрдең? Кем ул Майя? Геләш кем баласы? Карчыкларны каян беләсең? Хәлим барысында түкми-чәчми сөйләп бирде. Утардагы сихри йолалары хакында гына бер сүз әйтмәде. Тикшерүче егет Хәлим сөйләгәннәргә ышанып бетмәде булса кирәк. Югандый утар. Бүтән урманны айкап чыктык, самолет белән тикшердек. Юк. Әкият сөйләп утырма монда. Дөресен әйт. Кемнәр алар? Албастылармы, җиннәрме? Кызыклы кешеләр инде сез. 2 карчыкның урман эчендә иген игеп, мал асрап яшәгәненә ышанмыйсыз. Ә җин албастыларга ышанасыз. Молчать. Безне тикшерергә син кем? Менә сине тикшерергә вакыт, бик вакыт. Белеп тор. Бер көн килеп үзеңне дә алып китәрбез. Җин албастыларың да саклый алмас. Хәлим ни әйтергә дә белмәде. Чынлап та шаяртудан узган иде инде. Шулай да аның җавапсыз каласы килмәде. Карарбыз. Ходай бар ул. Ходай имеш. Ходай белән авыз чайкаган була тагы. Үзе сихерчеләргә куштан булып йөри. Бар чык, син азат. Минем тоткын булганым да юк. Булай сөйләшсәң булырсың да. Карарбыз, яме энекәш. Бу сөйләшү Хәлим күңеленә авыр таш булып ятты. Андагы бик күп әрнүләр, борчулар янына яңа сөстәлде. Шулай да ул сер бирмәскә, бу хакта якыннарына сиздермәскә тырышты. Бердән бер көнне төн белән Нәфисәдән сөенче булып ирешкән шатлыклы хәбәр Хәлим күңелендәге авыр уйларны, алар белән бергә соңгы борчуны да оныттырып куйды. Хәлимкәем, диде аңа Нәфисә бутаңда. Безнең балабыз булачак. Нәрсә дидең? Балабыз дидеңме? Кызмы, малаймы? Миңа охшаганмы? Хәлим, анысын ук әйтә алмыйм бит әле. Бигрәк хыялый син. Анысын тугач әйтермен, яме? Хәлим шунда гына кирәкмәгән сораулар бирә башлавын аңлап кыенсынып куйды. Кыенсынуын сиздермәс өчен хатынын кысып кучаклап алды. Аны түшәгендә әйләндерә-әйләндерә шашып үбә башлады. Карышкан, шәбәләнгән булып кыланса да Нәфисәгә бу ошый иде. Сөю назы, тән ләззәте, жан рәхәте кемгә генә килешми дә, кемгә генә ошамый икән. Нәфисәгә дә ошый ул. Шушы бәхетле мизгелләр өчен күпме агъзар, борчу газап кичергә туры килде аңа. Ходай Тәгалә бар ул. Күп җафа күргән бәндәләреннән барыбер бәхетне жәлләми. Менә бит иң газизләре аның янында. Тагын бер җан бертеге карынында яралып килә. Ходай бар ул. Тәкия әби сүзләре рас килде. Хәзер аларның уртак балалары булачак. Үлеп терелергә тиешсең дигән иде бит. Чынлап та. Янгын вакытында аның йөрәге туктаган булган, үлгән булган, үлеп терелгән. Хәлимнең чакыру тавышын ишетеп уянган. Карчыклар тылсымы да ярдәм иткәндер. Хәзер кайда йөри икән ул Хода бәндәләре? Кешеләр, нигезләренә кайтып сыенган бу үксез җаннарны тагын рәнҗеттегез бит. Албастылардан кеше ясау, ай-хай кыен. Ә менә кеше албастыга әверелсен өчен
бер рәнҗеш тә җитә. Нәфисәнең уйларын укыган кебек, сөю наздан арып, чалкан төшеп яткан Хәлим пышылдап кына әйтеп куйды. Әбиләр кайда икән хәзер? Эй, Хәлим, син дә шул хакта уйлыйсыңмыни? Әйе, Нәфисә. Алар белән бер дә матур килеп чыкмады. Рәнҗегәннәрдер инде. Тагын нинди бәла җибәрерләр икән безнең авылга? Юк, Нәфисә. Әбиләр нык үзгәрделәр. Алар авылга бүтән кагылмаячак. Шулай дисеңме? Ә йортларын нишләтәбез? Торсын. Аларныкы бит ул. Бер кайтмасалар бер кайтырлар. Дөньялар гел бер төрлегенә тормас. Күз колак булырбыз. Өйләре дә бик беткән. Бер дә булмаса Ак бабай белән Мәдинә әби кыш чыгар. Хәлим, Ак бабай белән Мәдинәттәй дигәннән, аларны күргәнең бармы синең? Юк шул. Никах ашыннан соң нишләптер күзгә чалынмыйлар әле. Әнкәй генә сөйләнеп торды. Урман буенда күргәннәр ди. Икәүләп нидер эзләп йөриләр ди. Өйләндем дигәч тә атнага бер кирип чыга иде. Ак бабайны әйтәм. Ул да үзгәрде, әреләнде хәзер. Әйе шул. Хатын ягы ныграк тартучан. Изге зат булса да, ул да кеше бит, үзгәрер, нишләп үзгәрмәсен? Шул вакыт капка келәсе челтерәп төште. Хәлим дә, Нәфисә дә дәррәү сикереп тордылар. Төртешә тәрәзәгә капландылар. Аннары кабаланып киенә башладылар. Аларга әле бая гына телләрендә чарланган Ак бабай үзе кирип килә иде. 21-нче бүлек. Ак бабай гомердә булмаганча җитди иде. Исәнлек саулык сорашуга Хәлимне битәрли дә башлады. Нишләттең син Мәдинә әбиеңне? Улы Корбан хакында сөйләп тынычлыгын гына түгел, җанын алдың бит. Эй, алан. Сүзнең көче зураның. Әйтердән элек артын уйларга кирәк. Никахтан соң безнең тормышыбыз җәннәткә әйләнергә тиеш иде, ә ул мәхшәргә әверелде. Көнендә, төнендә Корбан хакында гына сүзебез. Мәдинә аның кайтуына ышанып бетте бит, беләсеңме шуны? Үзе урманнан эзләп тә кирде. Син биргән тәңкә кебек тәңкә тапкач тагын да ныграк ышанды. Бер хәл кыл, улан. Минем сүзем генә үтми хәзер, үзең башладың, үзең бетер бу нәмәрсәне. Дога сүзе генә җитми, хаклык, хакыйкать үзе кирәк. Син дә Корбан кайткан дип уйлыйсыңмы, Ак бабай? Шулай дип уйлыйм. Никах төнендә син Мәдинә әбиеңгә бу хакта сөйли башлагач та, мин аның чын дөреслек булуын аңлап алган идем. Ник каршы әйтмәдең ул чакта, Ак бабай? Сине кыен хәлгә куяр идем, шулаймы? Аннары Мәдинә әбиеңне борчуга салмыйм дип тә уйладым. Ана күңеле бит, барыбер сизенде. Син әйткәннәрне чын дип кабул итте. Аннары төштә күргән кеше алтын тәңкә биреп китәмени? Уйлап кара, Хода бәндәсе. Зиһенле карчык бит ул. Шундук аңлап алды. Хәзер миңа нишләргә инде, Ак бабай? Барылан. Күрсәт син аңа малайының каберен. Югыйсә ул калган гомерен урманда Корбанының каберен эзләп үткәрәчәк. Ак бабай, иң элек сиңа сөйлимме? Бушаныйм әле бераз. Бу килеш Мәдинә әбигә барып керсәм, йөрәгем ярылачак минем. Аның йөрәге дә түзмәс. Корбанның тормышын кичерү түгел, сөйләү дә авыр. Бик авыр миңа. Хәлим соңгы мәртәбә Корбан белән очрашуын түкми-чәчми сөйләп бирде. Ак бабай белән Мәдинә карчык урманда тапкан тәңкәнең Корбан кулындагы тишек чүлмәктән төшеп калганлыгын әйтте. Корбанның 4 яшьлек чагында албасты әбиләр тарафыннан урлануын да яшермәде. Ул ике албасты дигәнең Нәкыя белән Тәкыя карчыклар буладыр инде. Әйе, нәкъ шулар. Корбан үзенең бөтен гомерен шушы карчыклар яшәгән урманда үткәргән. Мин аны шунда барып таптым. Менә Нәфисә дә белә аны. Бергә яшәдек. Икәү иде алар. Берсе минем әткәй. Шәнтиме? Әйе, куш йөрәк Шәнти. Икенчесенең Корбан булуын әле күптән түгел генә белдем. 4 яшьлек акыл белән калган ул. Алып кайтырга курыктым. Мин курыктым, ә ул үзе курыкмаган, кайткан мискенкәй. Тик бик хәлсез иде инде ул. Тәнендә егәр калмаганмы, әллә йөрәге ярылганмы? Шул бер бөтен алтынын гына биреп өлгерде. Нинди алтын соң ул, Хәлим? Албастылар утарында таптым мин аны. Сәхәпләр дә кызыкты аңа. Кызыгып үз анасын мәсхәрәләүгә кадәр барып җитте мәлгун. Мин ул алтынны кире күмеп куйдым. Корбан шуны алып кайткан.
Алтыным да булгач кабул итәрләр дип уйлаган мәрхүм. Бәхиллек хакын алып кайткан. Кайткан дип, тишек чүлмәктән бөтен урманга таралган ул шайтан тимере. Безнең урман хәзер алтын өстендә үсә. Моны халык белсә, төбе тамыры белән корытып бетерәчәк билләһи. Менә шундый хәлләр, Ак бабай. Күңелсез тарих икән шул. Шулай да сөйләргә кирәк аны Мәдинә әбиегезгә. Белсен, булай тинтерәп, күңелен җилкендереп яшәмәсен, догада яшәсен. Баласының үксез рухына дога кылып яшәсен. Мәдинә карчыгаларны тыныч каршы алды. Ләкин күзләрендәге очкын, ялкынсыну аның эчке халәтен, ярсу, дәһшәтле күңел дулкыннарын әллә каян сиздереп тора иде. Хәлим кызулап кергән уңайга Мәдинә карчык алдына тезләнде дә, исәнләшер өчен сузылган кулларны кысып тотты. Мәдинә әби, мин бит сине алдадым. Беләм, балам, беләм. Төш түгел иде ул. Беләм. Үзем күмдем. Менә шушы кулларымда жан бирде синең малайың. Интеге бүлдеме? Юк, әйбәт үлде. Соңгы сулышы нинди сүз белән чыкты? Әнкәй диде. Беләм, балам. Барысында беләм. Юри сырым. Шулай кирәк. Мәдинә карчык ах-вах итмәде, еламады. Беркемгә дә рәнҗемәде, беркемне дә каргамады. Алдында тезләнеп торган Хәлимнең башыннан сыйпый-сыйпый, тәрәзәдән тышка төбәлеп, үзенең бетмәс-төкәнмәс уйларын уйлый башлады. Гүя барысы да ачыкланган, хәл ителгән. Әнә бит йөзе тынычланып калган. Тын сулыш алулары тигезләнгән. Күзләрендәге тирән моң да, ниндидер мөгъҗиза ярдәме белән тәрәзә аша үтеп, ерак офыкларга китеп күмелгән. Гүя соңгы сүзне генә әйтәсе калган. Әйдә, балам, күрсәт каберен. Шулай дүртәүләп чыгып киттеләр. Дүртенчегә Хәлимгә иптәшкә Нәфисә дә иярде. Урманга кадәр сөйләшмичә бардылар. Агачлар ешая башлагач, Мәдинә карчык кулъяулыгын чыгарып, күзләрен, битләрен сөртештерә башлады. Аңа карап Нәфисә мышкырдарга кереште. Ак бабайның йөзендә бер ни дә юк. Ул уйчан, гамле. Мәдинә карчык белән бәйләнгәненә үкенеп бара микән? Юктыр. Аның күңелендә дә кеше гамедер, дөнья гыйбрәтедер. Килеп җитәрәк юлны ялгыштырып алды. Урман гел шулай итә. Күрсәтәсе әйберенә тиз генә якын җибәрми, бутап интектерә. Эзләү белән мавыгып, алдан барган Хәлим соңгы яңгырлардан аска иңә башлаган кабер өстенә килеп үк менде. Менә ул. Хәлимнең сүзе калтыранып чыкты. Менә ул. Мәдинә карчык үзен үзе аңышмыйча Хәлим артыннан кабатлады. Шуннан соң гына аның җаныннан язмышының ачы ахы үрсәләнеп иңрәп чыкты. Корбан бала, сабыем минем. 4 яшендә югалып, 40 яшендә табылган баласының кабер туфрагына капланып елаган ананы тынычландыручы табылмады. Кабер өстендә дә еламагач, кеше кайчан еларга тиешсең? Ул кабер бердән-бер баласыныкы да булса, моннан да карарак, ачырак кайгы бармы? Мәдинә карчык баласы өстендә озак ятты. Дымлы кабер читенә тезләнгән килеш, йөзен салкын кабер туфрагына куеп, улына әйтер өчен 40 ел буе җыеп килгән сүзләрен пышылдады. Нәрсәләр генә әйтте икән ул газиз баласына? Ниләр генә хәбәр итте икән? Нинди дугалар укыды икән? Буларның барысы да башкалар өчен сер булып калды. Соңыннан Ак бабай кыйбла якны билгеләп дуга укыды. Аннары кабат 100 битләрен сыпырырга керешкән Мәдинә карчыкның аркасыннан кагып куйды. Әйдә, карчык, кайтыйк инде. Тагын килербез. Корбаның безнең белән янәшә генә үзенең урманында яшәр. Гәүдәсе монда калса да, рухы безнең белән булыр. Әйдә, уйларыңны төгәллә дә кузгалыйк. Әйдә. Мәдинә карчык дәшмичә генә риза булды. Нәфисәне култыклап кайтыр якка кузгалды. Хәлим Ак бабай янәшәсенә төште. Бу ике пар кабер урнашкан аланны кичеп, урман куелыгына кирип китүгә янәшәдә торган мәхәббәт чыршы артыннан 2 кара шәүлә килеп чыкты. Алар бермәл әдәми затлар киткән якка карап тордылар да, сүз кушкандай дәррәү кабер өстенә иелделәр. 22-нче бүлек. Көз үзенекен итте.
Атна буе яңгырларын яудырып торганнан соң, салкын кырауларын күрсәтеп алды, тагын бераздан җил давылларын уйнатырга тотынды. Әмма иң әшәке, иң ямсыз көзнең дә бер матур вакыты була. Җылы аяз көннәрдә эшләргә оныткан эшләрегез өчен хафаланмагыз. Шуларны төгәлләп куяр өчен мин сезгә тагын берничә кояшлы көн бирәм дигән кебек, табигать галиҗәнәпләре адәм баласына әбиләр чуагын бүләк иткән. Кампәрлегә дә килә ул вакыт. Соңга калыбрак булса да, быел да килде. Иң элек якындагы урман читен саргылт ялкыны белән үтеп алды. Аннары авыл урамнарына ургылып кирде, кыймаларга, өйләргә, өйләр каршындагы мәхәббәт тупылларга үрмәләде. Иң ахырдан бу өйләрдә яшәүче кешеләрнең күңелләренә кирип тулды. Әбиләр чуагының тылсымлы шаукымы Хәлимгә дә кагылып үтте. Көзге салкыннан ышый башлаган җанга күп кирәкмени. Ул шундук дертләп уянып китте, сынын турайтты һәм яшәү дәрте тулган күз нуры булып дөньяга бакты. Аннан соң гына зиһен шарында шарланган мөһим бер уй булып, гам булып, хәтта сагыш булып кабат туды. Ул уйның, ул сагышның бер очы Албастылар утарында яшәүче карчыкларга барып бәйләнгән иде. Исән саулармы? Нишлиләр? Утар мәшәкатьләре белән йөриләрме? Әллә Хәлимнәргә рәнҗеп, алачыкларында ухылдап яталармы? Эх, соң мәртәбә булса да күреп калырга иде үзләрен. Хәлим үзе дә аптырап калды. Ул шул урман әбиләрен сагына башлаган иде. Нәфисәне көйләү кыен булмады. Авырлык белән булса да, тәскирә дә ризалашты. Саниягына бирешергә теләмәде. Ул Хәлимнең китеп югалуыннан курка иде. Юк, авызда очасы булмагыз. Урманга аяк та атлатмыйм хәзер, ишетсен колагыгыз. Әнкәй дим. Соңгы мәртәбә саубулашып киләм дә, шуннан соң мине этеп-төртеп тә кертә алмассыз урман авызына. Тыныч кына ничек яшәмәк кирәк? Үз нигезләреннән икенче мәртәбә сөреп җибәрдек бит үзләрен. Без кумадыклы аларны, Хәлим. Кудык, әнкәй. Без якларга тиеш идек. Яклый ала идек, якламадык. Курыктык, шүрләдек. Безнең арада ачыкланмаган нәрсәләр калды әле. Мин аларны күрергә тиеш, әнкәй. Хәлим күңелен ярып ышандырып әйтте. Үзеп әйтте. Сания аңлады. Барыбер китәчәк, карчыклар белән очрашачак бу. Шуңа күрә әйбәтлек белән риза булды. Ярар, баралайса, барыбер акыл кермәячәк сиңа. Ишетсен колагың. Әгәр үзең белән берәр хәл булса, кайтып йөрмә. Хәлимнең көләсе килде. Үлсәң кайтып йөрмә диме? Алай да була микәнни? Буладыр. Әнә Корбан шулай кайтты бит. Урманга беренче мәртәбә тыныч күңел белән чыгып китте Хәлим. Өйдә дә беренче мәртәбә тыныч күңел белән узатып калдылар. Шуңа күрәдерме Хәлимгә юл җиңел булды. Кояш төшкелеккә менеп җиткәндә, ул үзе кайчандыр албасты карчыкларга ияреп кирип киткән урман чатына килеп җитте. Юл читенә утырып хәл алды. Капчыгындагы ризыклардан авыз итте. Сыдырылып бер якка кыйшая башлаган багана кисәгенә аркасын терәп уеп та алды. Шул вакыт таш юл очында ике кара нокта пәйда булды. Нәкъ элекке кебек. Әллә күземә күренәме дип сискәнеп уйланды Хәлим. Торып басты, юлдан килүчеләрне каршы алырга җыенды. Ике нокта якынаймады да якынаймады. Юл очында эленеп тора бирде. Юк, киләләр икән. Әнә инде аларның кеше икәнлекләре дә шәйләнде. Кара бөркәнчек ябынганнар, шулар, әбиләр. Хәлим каршы китте. Ләкин шунда әллә нәрсә булды. Юлдан килүче теге ике нокта эреп тарала башлады. Юл өстендәге рәшә кебек калтыранып дерелдәп торды да як-якка җәелеп юк булды. Хәлим баруын дәвам итте. Менә инде ул карчыклар белән очрашырга тиеш иде. Хәтта узып та китте бугай. Кая югалды сыңалар? Кая улактылар? Шул вакыт Хәлим кайсыдыр тоемы белән артына борылып карады һәм ах итте. Әле генә килгән юл өстендә ике канат кебек баягы ике нокта талпына иде. Хәлим барысын да аңлады. Әбиләр аның белән очрашырга теләмиләр. Аларны аңларга була. Авылда күргән изгелекләрне мәңге дә онытмаслар мөгаен. Ә менә Хәлимне кем аңлар? Моннан соң ул нинди күңел белән яшәр? Мәңгелек гөнаһ һәм ах белән яшәрме? Әбиләрнең бәхиллегеннән башка фатихасыз нисез ничек гомер кичерер ул? Ул арада әбиләр кырт борылып, урман буена төштеләр. Һәм Хәлим исенә аңына килеп өлгергәнче урман куелыгында юк та булдылар.
Йөгереп чабып кына, хәтта ұшып та куып җитә алмаячагын аңлады Хәлим. Ул теләр-теләмәс кенә атлап килеп, юл читендәге гарип багана төбенә чүкте. Күңелендә әлегә аңлаешсыз, әмма үтә дә әрнүле һәм газаплы тойгы туып килә иде. Бик якын кешене югалтканнан соң гына барлыкка килә мондый тойгы. Бу сыйхырчы карчыклар да Хәлимгә шул кадәр якын үз булып киттеләр микәнни? Кайтырга кирәктер. Бу урыннан тизрәк китәргә кирәк. Менә хәзер бераз тынычлана да, бераз хәл ала да юлга кузгала. Кайтыр юлга. Юлга, юлга, юлга. Ә ул юлда ни генә юк. Анда күпме кеше. Әнә берәү килә. Басынкы гәүдәле, әмма күзләреннән дәрт, дуамаллык бәреп тора. Йөзе таныш. Туктале. Әткәсе бит бу аның. Каян килеп чыккансың ул? Үлгән кешенең җаны, рухы гына кайта диләр иде, ә бу үзе кайткан. Менә кәмәт. Әнә тагын берәү. Хәлим аны шундук танып алды. Майя бит бу. Аның хәләле, сөйгәне, җан юлдашы. Ул Хәлимне күрүгә шат. Тик йөзендәге, күзендәге сагышны яшереп бетерә алмый. Нидер бик борчый аны. Ник мине оныттың диме? Шулай дисә дә хакы бар. Хәлим аны онытты. Онытты. Эх, Майя, нишләдек без? Нигә булай үзгәрәбез? Күбрәк югалтабыз, азрак табабыз. Ә бусы кем? Корбан бит бу. Үс башы йыртылып, пычранып беткән, урманда күп йөргәндер шул. Аның каравы баскан изендә алтын чәчелеп кала. Әкияттәге кебек, төштәге кебек. Нидер әйтмәкче була ул. Әнкәй ди, кичер мине ди. Ә мин сине кичердем инде ди. Тагын берәү килә. Аның артыннан ук тагын берәү, тагын. Булар сәхәб кешеләре. Ул үзе кәпрәеп иң алдан бара. Сер бирмәгән була. Ә үзе шундый вак җан, куркак җан. Бу аның бөтен хәрәкәтенә чыккан. Әнә бит, бара-бара да як-ягына каранып куя. Тыштан көчле булган булып, эчтән йомшак кеше генә шулай тота үзен. Юл тулы кеше. Киләләр дә киләләр, агылалар да агылалар, беркем бер сүз дәшми. Беркем белән сөйләшми. Сәер дөнья. Агачлар да сөйләшмиләр, үләннәр дә. Менә бу юл баганасы да сөйләшми, җил дә. Юк, җил сөйләшә, хәтта нык сөйләшә. Әнә бит агач башларында пыр тузынып йөри дә, юл буена төшеп, гарасат куптарга керешә. Хәлимнең эшсез, гамсыз утыруы ошап бетми аңа. Ул аны куып җибәрмәкче. Бар, юлыңда бул, утырма монда, юкны бушка аударып димәкче була ахыры. Хәлим карыша, йөзен җыера, аның бер дә торасы, кузгаласы килми. Мәңгегә шушы багана төбендә каласы. Юл буенча тезелеп киткән якын, газиз кешеләрен күзәтеп утырасы килә. Ә җил һаман көчәйде. Хәлим ирексездән чытырдатып күзләрен йомды. Ләкин бераздан шыксыз караңгылыктан куркып кабат ачты һәм сикереп торды. Аның каршына бер җен заты килеп туктаганда, үзенең зәхмәти сулышын өрепме өрә. Юк, җен дә түгел бу. Ат. Таныш ат. Аклы-кызыллы җен кебек йөнтәс ат. Юлчы карт аты. Әнә арбасы. Арбасындагы мендәр дә, торыпша да шунда. Хуҗасы кайдасың моның? Карты кайда? Мин монда. Каяндыр арттан, юлның каршы ягыннан кибеп каткан ромашка камыллары арасыннан гөрелдәвек тавыш ишетелде. Хәлим белә, бу теге таныш картның таныш тавышы. Ләкин сораганын сизми дә калды. Кем соң син? Юл иясе мин. Юламан карт. Җавап артыннан ук бер кычак пишән күтәргән карт юл өстенә килеп чыкты. Син менә бу, Хәлим бит әле. Насыйп булгач менә тагын очраштык. Я, хәзер нинди борчу йөртә сине бу урман буенда? Юк, бу юлы борчуларсыз гына йөрим. Яңа чабып алынган үләнне арбасына урнаштыра, карт үз алдына сөйләнгән кебек әйтеп куйды. Күңеленә борчу кермәсә, кеше ялгыз башын алып олы юлга чыгып китми. Синдә дә борчу бар. Нинди борчу ул? Нинди дип, без урман карчыкларын рәнҗеттек. Ә алар мине күрергә дә теләмиләр. Ялгышасың. Алар сиңа рәнҗемиләр. Син дә аларны эзләмә бүтән.
Сезнең юллар аерылган, язмышлар аерылган. Ә син каян беләсең, бабакай? Юл барысында белә. Аның да теле бар, жаны бар. Рухы бар, иясе бар, шулаймы? Син аның рухы, дөресме? Син барысында беләм дип уйлыйсың. Ә мин әйтәм, белмисең, мин әбиләрне күрергә тиеш. Алар белән аңлашырга тиеш. Шунсыз күңелем тынычланмаячак. Җанны үртәп йөрмә әле монда. Бар, юлыңда бул. Кызма, алан, кызма. Мин сиңа әйтергә тиеш сүзне генә әйттем. Хәлим ярсуын баса төште. Ярый, ачуланма инде. Кызып киткәнмен. Кыен миңа, бабакай. Барысы да тәртиптә, ә күңелдә барыбер тынычлык юк. Борчулы чакта җайлырак иде. Ният иткәнеңә барасың да барасың. Әдәм баласының асылы шунда. Аңа һәр вакыт көрәшергә, борчылырга, сагышланырга кирәк. Шунсыз ул үзенең кешелеген югалта башлый. Гамсез, моңсыз бер затка әверелә. Картая, авырый, үлә. Мин дә үләрменме? Юк, син үлмисең. Син әле тудың гына, яши генә башладың. Тиз-тиз генә саубуллашып карт китеп барды. Хәлим урман сукмагына төште. Кылагыннан тигез серле сүзләр китмәде. Борчылмый башласа кеше үлә. Аннары үз-үзенә җавап биргән кебек, борчылмый кара, борчылу бетсә тормыш яңасын йөрәгеңә ярып сала, дип сөйләнде. Әнә аның өстенә бөтен урман ауган. Бөтен урман каршы аңа бүген. Ә ул яши. Чөнки ул кеше. Кеше. Аның борчуы бар. 23-нче бүлек. Хәлим албастылар утарын таба алмады. Караңгы төште. Иртәнге як хәерлерәк булыр дип, бер чыршы агачын сайлап, үрмәләп менде дә, астына кирәк яракка дип алган сырмасын җәеп, баш очына капчыгын бәйләп, киң генә ботакка чалкан сузылып ятты. Күк көзге күккә охшамаганда, ул сәйлән чигелгән җәймә кебек, күзнең явын алып, бер уфыктан икенче уфыкка тартылган. Җемелдәп торган эреле-ваклы йолдызлар арасында тиктормаслары да бар. Андыйлар әле анда, әле монда тынык балкыш калдырып аска атылалар. Кем белсен? Шулай сүнәләрме алар, әллә кабыналармы? Ничек кенә булса да жәл алар. Һәр йолдыз белән бергә җирдә бер җан сүнә бит. 1000 миллион чакрым ераклыкта балкучы бу йолдызлар караңгы күк йөзенә бәргәләнә инде күптән сүнеп беткәндер. Йолдыз атылу дигән сүз шуннан калган. Аларның соңгы балкышы җиргә шулай еллар буе килә. Ә җаннар моны белми. Алар үз йолдызларының атылуын күргәч кенә сүнә. Менә шундый чынбарлык, гыйбрәт. Менә шундый язмыш. Хәлимнең йокымсырый башлаган күңеле шигырьгә көйләнде. Әллә каян гына килеп чыкты да, үзенә бетереп алып кирип китте аны бу йолдыз фәлсәфәсе. Ни бар күктә? Киләчәкме? Бәлки инде үткәндер. Бәлки инде ул йолдызлар күптән сүнеп беткәндер. 1000 ел элек сүнгән утның яктысы кала диләр. Сүнгән йолдызга багучы бәхетсез бала диләр. Минем гомергә тигәне ниндирәк йолдыз икән? Сүнмәсә дә минем кебек илендә ялгыз микән? Ни бар күктә? Киләчәкме? Әллә бары үткәнме? Күкләре дә бик борынгы, сыравы да күптәнге. Хәлим юньләп йоклый алмады. Агач ботагында нинди йокы инде ул. Бераз шерем итеп булашты да, урман өстендәге төн пәрдәсе бер якка шуышып китә башлагач, аска сикереп төште. Юлын дәвам итте. Аста караңгы иде әле. Юл ашыкканны яратмый. Акрын гына барасы да барасы. Хәлим бара-бара гына капкалап алды. Хәл кергәндәй булды. Кара исәп буенча ул күптән утарда булырга тиеш иде. Ничә мәртәбә узганы бар аның бу урыннан. Шул ук сазлык, шомлы әрәмәлекләр, аланлыклар, шул ук кояш. Юк, таба алмады Хәлим утарны. Югарыга күтәрелгән кояш та, эзләгәнен тапмасмы дип кадакланган кебек, бер урында озаклап торып карады. Аннары өметен үзеп тагын аска, кичке офыкка тәгәрәде. Хәлим алачыклар урнашырга тиеш аланны 4-5 мәртәбә әйләнеп узды. Юк, бер кырылма кисәге, бер бөртек казык яисә такта сыныгы таба алмады ул монда. Ялгыштым микәнне дип ялт кына уйлап алды Хәлим. Шулай да нәрсәдер бар бу зәхмәти җирдә. Әнә бит я ат кешнәп куйган кебек, я сыер мөгри, бызау кычкыра, тавыклар кыткылдый башлый. Шунда Хәлимнең башына бер уй килде.
Сихерләре белән бөтен аланны кеше күзеннән яшерсәләр дә, карчыклар күк чәчәк аланындагы каберне, чишмәне дөнья күзеннән яшереп кала алмаячаклар. Сихер шаукымыннан өстен алар. Хәлимгә шулай тоела. Кабер ул изге рухлар биләмәсе, чишмә дә изге җирана ихтыярында. Чынлап та йөри торгач, Хәлим күршедә генә тагын бер алан табып алды. Ансы кечерәк, әмма 1000 мәртәбә матуррак. Шул, күк чәчәкләр иле, чишмә дә бар. Кабер? Ә менә кабер юк. Ул да күрәсең, сихер карамагында калган. Карчыклар куш йөрәк шәнтинең җисемен генә түгел, рухын да үзләреннән читкә җибәргә теләмәгәннәр. Шулай да Хәлим белә, әткәсенең кабере кайдадыр шушында гына булырга тиеш. Күңеле белән сизә, җаны белән тоя. Менә ул тезләренә төште, алдындагы саргаеп кипкән үлән камылларын учлары белән сыйпап куйды, аннары тотлыга язып кына сүз башлады. Әткәй, мин сиңа соңгы тапкыр килдем. Бүтән килә алмам инде. Урман мине кабул итми. Урман миннән кача. Миңа нык кыен, әткәй. Сине калдыру кыен. Телисеңме, мин сине үзем белән алып китәм. Сине алып китәрлек кенә рухым бар минем, әткәй. Хәлим моңаен үлән өстенә куеп бераз тын торды. Аннары башын күтәреп җиргә йылышкан үләнне тарап бастыргалап чыкты. Үзе дә торып чишмә буена китте. Йөзләрен, күзләрен юды, туйганча эчте. Аннары кабат утар аланына таба китте. Ләкин эчкә кермәде. Соңгы мәртәбә күргән кебек, буш аланны иңләп буйлап, сүзеп карап чыкты. Аннары кырт борылып, якындагы урман куелыгына кирип китте. Нәкъ шушы куя агачлар арасыннан чабып кирип киткән иде ул теге чакта. Үләргә киткән иде. Әле менә һаман да исән сау. Ана бүре. Кайда икән ул? Исән микән? Хәлимне хәтерли микән? Эх, тагын бер генә күрәсе иде. Соңгы сәяхәте бит күреп каласы килә. Аккүз. Кеше җаннары бар иде үзендә. Кайсы туфракта гына ятадыр мәрхүмкәй. Бүреләрнең кабере булмый диләр. Аккүзнеке бардыр. Ул бит бүре генә түгел. Әткәсенең кабере каршында ничек баш игән булса, Хәлим Аккүзнең каберенә дә шулай баш ияр иде. Эх. Хәлимнең уйлары ниһаять уешып җитте. Ул ана бүре яшәгән караңгы чыңгылны эзләп табарга тиеш. Әйбәт кенә барганда, бүреләргә 3-4 сәгатьлек юл булуын чамалый Хәлим. Шулай булып чыкты да. Караңгы төшеп җиткәндә генә урманны кыеп убылып төшеп киткән тирән чокыр читендә пәйда булды ул. Шушы җир, шушы урын. Ләкин соң инде. Хәлим төнне шушы ур башында гына үткәреп, бүреләр янына иртә таңнан төшәргә булды. Ул ниндидер сәер тавышка уянып китте. Ташлы юлдан арба шыгырдап бара диярсең. Нинди юл, нинди арба булсын бу җәһәннәм читендә? Күзләрен ачса, каршында таныш бүре басып тора. Бераз ырылдап, борынын җыерып торганнан соң, ул якынрак шуышып Хәлимнең алдына ук килеп ятты. Ни хәл? Исәнме? Хәлим ана бүрегә кешеләр белән сөйләшкән кебек дәште. Таныйсыңмы? Хәлим мин. Синең газиз балаң, якын туганың. Мин күрешүебезгә бик шат. Син һаман шул икән. Горур, изге. Балаларың үсеп беткәндер инде. Балаң, азауны әйтәм. Аккүз юк бит. Шул вакыт ана бүре урыныннан торды, борылып чыкырга таба китте. Бераз баргач, әйдә минем белән бармыйсыңмыни дигәндәй борылып карады, артыннан Хәлим кузгалуга, салмак кына хәрәкәтләр белән яр астына төшеп китте. Шунда гына Хәлим аның сөт тулы имчәкләрен шәйләп күреп калды. Бүре чокырында үзгәреш юк иде. Шул ук дөнья, шул ук чишмә, инеш, куаклык, тау тишеге. Тау тишегендә ниндидер хәрәкәт тә күзгә чалынды. Хәлим хушын хисен җыеп өлгергәнче, аның эченнән тузган йомгак кебек шиелды-шиелды ике бүре баласы килеп чыкты. 24-нче бүлек. Хәлим урманга кирип киткәненең 4-нче көнендә корбан янына кайтып егылды. Хәлсез, ач, ауру гәүдәсен таныш кабер янәшәсенә сузып салгач, иң беренче туган уй шул булды. Шушында үләрмен микәнни? Икебезгә ул кадәр күңелсез булмас әле. Хәрәкәтләнмичә, кыймылдамыйча, хәтта уйламыйча да бик озак ятты Хәлим. Тынлык та ул гына. Ул да тынлык кына. Ара-тирә өстәге усак ябалдашларыннан шыбырдап яфрак төшә. Кайберләре Хәлимнең әрәмә эчендә йөргәндә тырналып беткән кулларына куна.
Кайберләре тездән сазга баткан аяк очларына төшеп ята. Өченчеләре туп-туры аның йөзенә төбәп төшә. Шуларны сыпырып алырлык та хәле юк Хәлимнең. Тынлык. Хәтта уйлар да тавыш-тынсыз гына ага. Уйлысы килмәгәнгә шулай ул. Нәрсә хакында уйласын соң? Үлем хакындамы? Юк. Үлем хакында уйлысы килми дә килми инде. Корбан ни уйлап ята икән? Эй, Корбан, ни уйлыйсың син? Уйланасыңмы соң син? Анда уйлап буламы? Уйлап кара әле. Синең исемең ничек җисемеңә, язмышыңа туры килгән? Корбан. Кеше үзенә кушылган исем буенча яшидиләр. Дөрестер ул. Хәлим. Минем исемдә дә бардыр берәр мәгънә, тик мин ул мәгънәне белмим. Бу исемгә мәгънә уйларга кушсалар, аңлатыр идем. Хәлим. Бәлки, Хәлем дигән исем дөресрәктер? Хәлем авыр минем дип әйтер өчендер ул. Аңын югалтып, үз алдына саташып яткан Хәлимне шул ук кичне Корбанның каберен карарга килгән Ак бабай белән Мәдинәттәй табып алды. Култыклап диярлек, ындыр артлап кына үзләренә алып кайттылар. Юындырдылар, киендерделәр, шифалы сулар эчерделәр, һәр төрле ризыктан авыз иттерделәр. Шикер-шикер килеп бала баккан кебек, олы бөтен иратны карап йөрүче бу ике хода бәндәсе Хәлим күзенә әкияттән, юк, Коръәннән төшкән изге затлар кебек күренде. Аларның якты күңелләренә, нурлы йөзләренә, мөлаим сүзләренә сокланмый мөмкин түгел иде. Картлык бәхете дигәннәре шушы буладыр инде дип уйлап куйды Хәлим. Аннары түшәгеннән калкынып, китәргә җыена башлады. Юк, Хәлим балам, тагын бераз гына ятып тор. Үлән шифасы тәнеңгә таралып та өлгермәде бит әле, дип Мәдинә карчык шундук үрсәләнә, көенә башлады. Хәзер ярый инде, Мәдинә әби. Бөтенләй беткән булган монахры. Рәхмәт сезгә. Бу хакта минекеләргә әйтмәгез, яме. Алар былай да борчулы. Инде алдыңны артыңны карап йөр, улан, дип Ак бабай да сүзгә кушылды. Урманнан ерак йөр. Күреп торам, аның белән дуслыгың беткән синең. Бар кайт. Йөргәндә дугаларыңны укырга онытма. Сиңа хәзер дуга бик кирәк. Син дә миңа дугада бул, яме, Ак бабай. Өйдә әнкәсе үзе генә иде. Тәскирә эштә, Нәфисә балаларны алып бакчага чыгып киткән. Сания хәзер алып керәм дип чыгып йөгермәкче иде, Хәлим аны шып туктатты. Әнкәй, әу балам? Әнкәй, минем сиңа сүзем бар. Әйтче, улым, әллә ничек сәер сөйләшәсең әле син? Сәер сүз шул ул. Әткәй хакында. Сания кинәт сагайды. Хәтта буыннары йомшарып, мич читендәге эскәмиягә утырды. Я сөйлә, балам. Нинди сүз ул? Мин әткәйне күрдем. Төшеңдәме? Юк, инемдә. Менә сине күргән кебек күрдем. Эй, Аллаһым, хараплар гына булдык, Ходаем. Нигә, әнкәй? Урман сине тагын саташтырып кайтарган бит, улым. Әллә ниләр сөйлисең? Әнкәй, чынлап күрдем мин аны. Тәкыя әбиләрнең утарында яшәде ул. Шунда үлде дә. Мин аның белән күрешеп, сөйләшеп калдым. Ни сөйлисең син, улым? Дөресе шул, әнкәй. Кеше ышанмаслык хәл бит бу. Нигә шул кадәр гомер өйгә кайтмагансың ул? Аның зихыны ялгышкан иде. Эй Аллаһым. Хәзер инде Хәлим әнкәсен тынычландыра алмый интекте. Тегесе һаман яшь сыкты. Безгә рәнҗеп кенә үлгәндер инде мәрхүмкәй. Ныклап эзләмәдек бит. Тапкан булыр идек әле. Бер урманда тапмаска инде. Эй Аллаһым. Әнкәй, әткәй рухына Коръән укытырбыз әле, яме? Шунда ук Корбанны да искә алырбыз. Алар бит анда бергә яшәделәр. Хәзер дә рухлары бергәдер. Шул вакыт ишек катында ике кулына ике бала күтәргән Нәфисә күренде. Керә-керешкә үк Хәлимне күреп алды. Бусагыны атлап бетерә алмый калды. Көтелмәгән хәлдән буыннары какшап, аска таба чүгәдә башлады. Йөгереп барып, Хәлим тотып калмаса, өчесе өч якка чәчрәп барып төшәрләр иде мөгаен. Хәлим, мин сине кайтмас дигән идем инде. Исәрем минем. Миңа нәрсә булсын, менә ул мин. Менә тотып кара әле. Юк, Хәлим, мин сине лучше үбеп карыйм. Яшьләргә кымачау итмәс өчен, Сания балаларны караватка урнаштырырга кереште. Аннары табын әзерли башлады. Ул арада Тәскирә кайтып керде. Ирләр исе бар, Хәлим кайтты мәллә, Сания ахирәт? Кайтты, Худайга шөкер. Бик шаулама. Алар анда сөйләшәләр. Сания йөзенә серле ымнар чыгарып, Хәлим белән Нәфисә кирип киткән кеше якка ишарәләп күрсәтте.
Барысы бергә җыелып, җәелеп китеп сөйләшмичә генә чәй эчтеләр. Һәркем сизә, ниндидер мөһим бер сүз әйтелергә тиеш бу табында. Һәм бу сүзне Хәлим әйтергә тиеш. Әнкәй, Тәскирә апа, Нәфисә, мин урман белән саубуллаштым. Мин барысы белән дә саубуллашып, бәхилләшеп кайттым. Хәтта үземнең бүрене дә күрдем. Ак күзнең анасын, беләсезме? Чын кеше кебек ул бүре. Аның балалары да кеше балалары кебек. Зирәкләр, матурлар, батырлар. Хәлим йылы иде. Ул туктаусыз агып торган күз яшьләренә игътибар да итми. Сөйли дә сөйли. Бүреләр хакында сөйли. Аларның кешелеклелеге, изгелеге хакында. Үзе йылый. Аңа кушылып Нәфисә йылый. Сания белән Тәскирә дә йылыйлар. Ай, Нәфисәнең яшь бөртекләре эленгән озын, нәфис күз керфекләре киң ачылып китте. Біраздан аның йөзенә, иреннәренә курку катыш елмаю йөгерде. Хәлим, тотып карале. Үзе өстәл читеннән Хәлимнең кулларын эзләп табып, аны соңгы вакытта шактый бүртеп кабарып киткән корсак өстенә куйды. Сизәсеңме? Хәлим бер мәл яшькә чыланган йөзен уйчанландырып тыңлап торды. Аннары әһәмиятле хәбәр белдергәндәй, тибенә, диде. Егерме бишенче бүлек. Кампәрле ягыннан олы юлга кереп киткән бу юлчы хакында мин бер ни дә әйтә алмыйм. Иң гадәти авыл карты кебек ул. Аты да шундый ук, йөнтәс, тәбәнәк, хәтта җен кебек. Җен кебек булгач, гадәти ат түгел инде диярсез. Бәлки, карты да гади картка охшамаган анысы. Кем белә? Аны кешеләрнең җан ахларын ишетеп килеп чыккан Хызыр Ильяс түгелдер дип кем әйтә ала? Ахыр заман пәйгамбәредер ул бәлки. Бер дә моңа ышанасы килми. Тормышлар бүтүнәеп, җайланып кына бара бит әле. Кешеләр бәхеткә, назга, дугага тансыклаган вакыт. Заман ахырлары бик шомлы булачак диләр. Юктыр. Заман ахыры түгелдер бу. Әнә, атлы юлчыга юлдаш та очрап куйды. Ниндидер яшь ир-егет җиңел генә талпынып, бер карыш печән түшәлгән арба кимәсенә менеп кунаклады. Карт юлчы сөйләшүгә яптәш булып чыкты. Сүзләре дә бик мәгънәле. Кулакка чалынып киткәннәре генә дә нитра. Тормыш катлаулы булса да, язмыш мәрхәмәтле ул. Хакыйкатьнең күзе юк, җаны гына бар. Исемеңне алыштырсаң да, җаныңны алыштырма, улан. Нинди исем, нинди җан хакында сүз бара, Ходай үзе генә беләдер. Юлдашы кем тагы? Хәлим дисезме? Юк, бу юлы Хәлим түгел. Безнең Хәлим үз өендә гаиләсе белән шөкердәшә чәй эчеп утыра. Мин алар өчен тыныч хәзер. Тыныч дип әйттем дә сискәнеп уйлап куйдым. Ышансың аларга. Әйдәгез, әйбәткә генә йөрик әле. Уйларыбызның өчен әйбәт итеп төйнәп битерик. Хәлим белән аның якыннары белән яшәп алган бу берничә еллык гомер күпләрне битараф калдырмагандыр. Алар хакында яза-яза мин үзем дә бик нык үзгәрдем бугай. Акыл җыйдым, чистардым димме? Гыйбрәт алдым. Хәтта тормышка, яшәешкә, аның кануннарына мөнәсәбәтемне үзгәрттем. Дөнья гаме белән күңел гамен аерырга өйрәндем. Кешеләрне танырга өйрәндем. Әнә алар, минем геройларым, матур гәпләшә чәй эчеп утыралар. Гүя берни дә булмаган. Гүя гомер буе алар шулай тату, дус һәм яратышып яшәгәннәр. Яшәүнең бөтен сире дә шундадыр ул. Бәхетле була белүдә. Кем әйтмешли, тормыш катлаулы булса да, язмыш барыбер мәрхәмәтле ул.